Esenmisiz, sog'misiz do'stlar? Men Nozliga Sunug'atova, siz Show Best topshirig'ini qaraysiz. 50 minutlarda biz Saydash madaniyat o'zaga qarshida, chunki birida birinchi Totarcha muzikal teleproyekt Yangi Yulduz o'za. Yangi Yulduz teleproyektidan mingdan ortiq zaявka keldi. Lekin ularning eng-englarini so'ylab oldilar ham bugun elgi sahnada 50 ga yaqin yosh talant chiqish yasayacaklar. Amna birida jamoat e'tibor etigiz 5 o'rindiq, 5 juri. Kimlar sing'alar? Ular bilan biz hali yaqinroq tanishirga ulguramiz. Hozir aydagi sahna ortida yosh talantlar bilan tanishik. Әміне бұл біздің сәхне артыбыз, көрібіз шәбереді бай болады, өзінің сұрауларын беріп тұрам. Әр бір қатнашушы сәхнеге шығар алдынан еңілік біріге келе, анар соңында жюри қоршына шығып баса, бар сәлетін көрсеті, һәм бар тек алдағы этапқа ұзушылар ғана қобат біріге келелер, һәм өзлерінің тәсирлері білен бөлішәлер. Мен мұнда яңағына еш Азат Фазлыевны шыраттым әлі. Азат, неше хәлләр? Шундай чагыштыру белән рәхмәт сезгә инде. Сишеннән дә шагансың, әйткәннәре бар идеме? Бар иде. Күп кешеләр әйткән иде. Исемең синең Марсель алышма. Марсель өстендә сәхнәдән дидер тәҗрибәләр куйганнар сөйлә, нишләттеләр сине? Миңа бирделәр бер стакан су. Мин шул стакан су белән үземнең җырны җырладым. Мин микрофоннан жюрига хәтле шулай йөридем, стакан белән. И оның не должны были су акмаска тиеш. Әйе. Бу килеп чыкты синең. Миндә килеп чыкты. Әйе. Тәҗрибәне димәк син яхшы үткәргәнсең. Әмрә вокалың уңышлы булганмы, юкмы? Һәм гомумән Марсель алдагы турга үткәнме җәмәгать монысын? Кая карый аласыз? Нинди проектта? Яңа Йолдыз. Әйтегез әле, менә хәзер сойлап алган катнашучыларны алга таба нәрсә көтә? Алга таба кызыклы финал көтә. Без ничә көннәр буе алып бардык бу эшне. Зур проектны, Яңа Йолдыз проектын. Бу безнең өчен зур дәрәҗә. Беренче тапкыр телевизион проект үтә шундый масштаблы рәвештә. Нәрсә көтә? Мастер-класслар, аларны яңа зур сәхнәгә алып барырга теләкләре булгач, без аларны әлбәттә өйрәтәчәкбез. Мастер-класслар укытучылар белән сцен образларны һәм гомумән репертуар Мәскәүгә дә алып барырга дигән уй килеп керде бүген. Бәлки кем белә, без ниндидер зур сәхнәдә дә аларны әле анда да күрсәтербез. Ягъни аңлавымча, хәзер җырчы буларак тулы бер образ тудырылачак. Шулай бит? Әйе, әлбәттә нәкъ шулай. Әгәр дә җиңүчегә килгәндә, ул нәрсә белән бүлекләнәчәк? Нинди трофей көтә аны? Нинди трофей көтә ул? Әлбәттә татар җыры сәхнәсендә җиңүче ул бер генә булмый дип уйладык без. Шуңа күрә финалист бәлки бер түгел, икәү булыр, бәлки өчәү булыр. Бу инде әлбәттә менә бу 3-4 ай эчендә карарбыз, ничек кем нәрсәгә лаек булачагын. Рәхмәт. Дуслар, менә ул безнең яшь талантлар. Аларның күбесе әле беренче мәртәбә гомумән зур сәхнәгә чыгачак һәм алар арасында мөгаен Яңа Йолдыз да бардыр. Скажите, пожалуйста, что для вас первостепенно при выборе участника? Это вокал, это какая-то энергия, это образ? Дело в том, что при выборе участников я их не делю на вот такие сегменты, как вы говорите. Я даже на это не обращаю внимания. Здесь есть такой момент, либо он у тебя удивляет, либо у него есть какая-то особенность, и все. А потом уже начинаешь рассматривать какие-то детали, костюм или что-то, но я вот на такие подробности не делю. Я как-то сразу чувствую, он уже стоит возле микрофона, еще даже нет фонограммы, я уже понимаю, какой он, что он сейчас сделает. Но просто есть определенная тактичность, надо дослушать, посмотреть и убедиться еще в том, права я была или нет. А были такие случаи, когда вы не отобрали, а вот, допустим, на следующем туре вы поняли то, что да, это именно тот человек, он изменился, он поработал? Нет, такого никогда не было. Даже сейчас, когда
Перед этим нам прислали видео тех отобранных вот на нынешний кастинг, который здесь проходит. По сути говоря, всех тех, кого я с самого начала как-то определила для себя, они все прошли, проходят, но я надеюсь, еще там будут дальше как-то. И другое дело, некоторые, которые в видеокастинге показали себя одними, а здесь сейчас вышли абсолютно другие. И не всегда хорошенькие. То есть я предлагаю сразу тем, кто хочет и пробует на такие мероприятия, не менять произведение, которое вы показали на кастинге. Ну, потому что вас и выбрали, наверное, с момента видео до момента вот выступления на сцене именно за ту песню, вот, за то, как вы исполнили, как вы себя показали. А когда здесь были такие вещи, когда так здорово было, такой какой-то шаловливый, игровой, а тут что-то такая медленная песня, что-то посерьезнел. И потерялся. Говорю, ну где же такой прекрасный, такой клевый, такой интересный, такой зажигательный? Где эта зажигалка, ради которой, вот, собственно говоря, ты здесь и пришел? И когда он спел второй раз уже эту песню, тогда это да. Поэтому не надо ничего менять. Вот просто вот пожалуйста, останьтесь такими, какими вы есть. Вы тогда, когда делаете это видео, вы, наверное, как-то импульсивно это делаете сердцем, а тут что-то какое-то искусственное. И, конечно же, хочу спросить про сегодняшний кастинг. Чем вам понравилась татарская молодежь? Знаете, есть, конечно, свои особенности, очень интересно. Например, присутствует в основном такая скромность. Но скромность восточная, она такая, она везде, да, как бы. Как только просишь спеть какую-нибудь другую песню, яркую, сильную, там, да, как-то что-то сделать, люди сразу меняются, преображаются, с удовольствием это делают. Ну, это хорошо, здорово. Есть колоссальное уважение, есть, знаете, такое внимание к тем, когда говоришь какие-то замечания или там просьбы, напутствия какие-то, очень внимательно смотрят и всегда говорят спасибо. Это очень здорово, это очень здорово. То есть абсолютно меньше гордыни, скажем так, чем на других конкурсах. А есть наоборот спасибо, ну и пошли дальше. А еще на что я обратила внимание, даже если они не прошли этот отборочный тур, они уже после ваших опытов, после того, что тут происходило на сцене, они выходили очень воодушевленные, очень счастливые. Это моя задача всегда. Я, на самом деле, вот эту фразу, которую мы произносим, «я не даю тебе шанс», для меня это очень тяжело произносить, потому что сколько было в моей жизни кастингов, я всегда говорила спасибо. А тут вот эта фраза, она меня еле выдавливается, мне тяжело. И поэтому такая про себя, так, сейчас я лучше что-то скажу, какое-то напутствие, мне будет лучше, мне будет легче. Во всяком случае, я вдохновлю этого человека. Вот так оно и происходит. Большое спасибо. Да, спасибо. Менә шулай күңелле үтә безнең сайлап алу туры. Әйдә синең белән танышыйк, әле бүлдердем инде сине. Исәнмесез? Кем буласың син, кайсы яктан? Мин Хаят Яршалыдан. Син җырлыйсыңмы яисә уен коралында гына уйныйсыңмы? Мин җырлыйм да, скрипкада да уйныйм. Ага. Кара, синең ике козырың бар име? Ничен сине сайларга тиешләр? Чөнки мин нинди бар шундай. Мин кыланмыйм анда, булмаган әйберне сәхнәгә чыгармыйм. Шундай. Гади. Ә менә Хаят үткәнме, юкмы? 2 октябрь көнне Яңа Йолдыз телепроектын карап белерсез. Руслан, беренчедән күп кешеләрне кызыксындырган сораудан башлап җибәрәсем килә. Нәрсәне аңлата Васкес? Бу минем чын фамилиям. Күңелемә яткан. Син берәр атна элек кенә алмаштырдыңмы әле фамилияңны? Юк, бер 6 ел элек мин бу фамилияны уйлап таптым. Әле аның шундый киносы да бар икән. Эльгран Васкес дигән, аны белмидем. Алга таба, әгәр дә үзебезнең кастингка әйләнеп кайтсак, син беләсеңме, шундый позициядә идең, бу бөтенесен тормар иттең. Менә ничек уйлыйсың, шулай әйттең. Катнашучыларны рәнҗетүдән курыкмадыңмы? Начар йоклармын дип куркам, әлбәттә. Әмма, ну, ничек бар, шулай әйтергә тырышам инде. Гафу кемне, бәлки, ничектер җанына тигәнмен. Шундыйлар да булды. Аннары син каты бәрелдем бугай дигән уй килмәдеме? Юк. Син бүген катнашучыларны сайлаганда нинди критерийларга нигезләндең? Минемчә, артист җырчы гына булырга тиеш түгел, аның ниндидер тагын уңай яклары булырга тиеш, бәлки тискәре яклары да. Чөнки артист ул бөтен яктан теге үз-үзен туплаган кеше, шәхес булырга тиеш. Харизма, сәхнәдә үз-үзен тоту, барлык мәсьәләләрендә тиз шишә белү белән безгә җавап кайтарырга тиеш. Шәхесме, вокалмы? Шәхес. Катнашучы янда басып торам әле, исеме? Делюсь.
Дилюс, син боксчымы, рэпермы, спортсменмы, кімсің? Мин рэпер Яртылаш кына әлеге вакыт. Яртылаш тағын кім? Кеше сүрәтендәге Ну, син бик зур кеше. бик зур кеше. Гына жерден кола тағын нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин театрда эшлим. Син актер мыни? Койсы театрда. Яшьләр театрына театрында һәм көтеп калабыз килегез. Мин аңладым. Синең кем икәнең? Мин синең анкетаңны карадым бит әле. Син хәтта язган идең, мин ике стихиядә яшим, ул иҗат, төгәлрәк әйтсәк, ул музыка һәм театр дөньясында дип. Койсы якынраксың? Икесе дә бер тигез. Менә сойларга туры килсә, чөнки әгәр дә чын мәгънәсендә популяр җырчы булып китсәң, театр гастрольләре, җырчы гастрольләре. Ул әйберләр икесе бергә берничә була алмый. Шуңа күрә вакыт күрсәтер ничек булган. Әлегә сер булсын. Сойлап алу туры алга таба дәвам итә. Сез күргән әлеге яшьләрнең берничәсенә чын йолдыз булачак. Кем ул яңа йолдыз? Проектны карагыз, белерсез. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my head as I Әле жюри кәнәфиендә син үзеңне ничек хис иттең? Ой, дулкынландым беренчедән. Чөнки особенно соңгы җырчылар арасында иң кыены булды. 6 җырчылар арасында икене сайлап алу, икене сайлап алу иң кыены булды. Һәм инде йөрәк бәрә тибә, баш аңламай кемне сайларга, һәм инде без бөтә коллегалар белән сөйләшеп, ике артистны калдырдык. Әле шунысы да кызык, бөтенесе Элвин Грейга карыйлар өмет тулы күзләр белән. Чөнки Элвин бик мәрхәмәтле жюри әгъзасының берсе, чөнки бөтенесенә дә әйе, синдә өмет бар дип канат куеп торды. Без димәк көтәбез проектның башланып китүен. 2 октябрь көнне Яңа йолдыз телепроектын карагыз һәм Элвин Грейны шулай күрә алачаксыз. Алла ярса. Күришкәнгә кадәр. Рифат берничә мизгелдән сәхнәгә чыгачак. Нәрсәләр хис итәсең? Сөйлә, әйдә бөтен дулкынлануыңны чыгар. Мин бераз дулкынланам инде, һәрбер чыгыш алдыннан дулкынланмыйча калмыйсың инде, ләкин инде барыбер үз-үземә ышанам инде, Алла теләсә барысы да әйбәт булыр дип калам. Һәм инде менә тиздән чыгыш ясыйм инде. Шул вакытны көтәм. Нинди җыр башкарачаксың? Мин инде Филус Хахиров репертуарыннан "Синең өчен" дигән җырны башкарам. Әйдә менә хәзер репетиция ясап алабыз. Син җырлыйсың, мин тыңлыйм. Әйдәгез. Синең өчен һәр чага яз зәңгәр һава, синең өчен сәйлән сыман карлар ява, сәйлән карлар бар хәятны били яка. Вы в проекте. Син үттең. Мин сиңа үз тавышымны бирер идем. Бик зур рәхмәт. Мин сиңа уңышлар телим. Әйдә, монда очрашабыз, яме беренче минуттан. Чык монда, җиң. Безнең тагын бер катнашучыбыз, әйдә үзе белән танышыйк әле. Исемең? Ильяс, Ильяс. Син кайсы шәһәрдән? Әлмәт шәһәреннән, Ничә яшьсең? 20 яшь. Укыйсыңмы, эшлисеңме? Мин бу елны Аухадиев исемендәге музыка көллиятын бетердем. Яңа йолдыз телепроектының жюри составында Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова да бар. Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көн. Исәнмесез, саумызмы торам? Зәйнәп ханым, беләсезме нәрсәгә игътибар иттем бит әле? Сез менә иң мәрхәмәтле, иң күңелле жюриларның берсе булып чыктыгыз. Күбесен уздырасыз, күбесенә шанс бирәсез. Әйе, төрлесе булды инде. Әмма чынлап та мин әле карап торам, менә Яңа йолдыз проекты кебек менә шушылай жюриның фикерен турыдан-туры шундый кискен я үтә, я юк дигән сүзләрен ачыктан күрсәтелеп эш алып барыла торган эш әле бу беренче тапкыр. Һәм инде әлбәттә булачак инде конкурсантлар
ягыннан төрле карашлар фикриңне белгәчтен нигә ул миңа шулай дип әйтте микән, нәрсә өчен микән, мин бит инде теге үпкәләүчеләр дә булыр дип әйтәсем килә инде мондый яңалык белән әле эшләү беренче тапкыр. Шуңа күрә инде әлбәттә хәзерге заманда бит инде барсы да теге шоу халыкка күңелле булсын өчен әйе теге сәхнә артындагы эшләр бит инде бу булырга тиеш. Жюри обсуждениесе. Алар турыдан-туры менә ул күрсәтелә халыкка, конкурсантлар үзләре күреп торалар. Шуңа күрә ул әлбәттә кызыклы ул караган кеше өчен, конкурсант өчен ул инде әлбәттә бераз гына авыррак. Жюри өчен шулай ук ул авыр. Чөнки инде әлбәттә катнашкан һәрбер кешенең мотор ягын күрсәтәсе килә, үткәрәсе килә, барсына да бәя бирәсе килә, зур бәя бирәсе килә бит инде. Мин уйлап куйдым, менә Зәйнәп Фәрхетдинова бу тапшыруның әнисе. Менә гышлый дип әйтәсе килә никтер. Рәхмәт. Нидер инде, хәзер инде шулай. Җылылык белән барысына да карап, теге үз аша кичергән сыман тоела. Чөнки сез дә бит инде кайчандыр теге беренче адымнарыгызны ясагансыз һәм сездән дә яхшырак аңлаучы кеше дә юктыр, мөгаен җырчы кешедән дә яхшырак аңлаучы. Шулай. Әйе, конкурсларда мин бик күп катнаштым. Башлаганда бигрәк тә инде әлбәттә мин барлык конкурсантларга бары тик уңышлар телим. Әйе, шуны әйтәсе килә, бүген үтми икән. Яңадан киләчәктә тагын конкурсларның төрлесенә, башкаларына катнашып, үзенең мөмкинлекләрен күрсәтергә тырышырга кирәк. Бүгенге көн белән генә туктап калмаска, һәм инде әлбәттә эзләнергә кирәк дигән сүзләр белән мин аларны инде шул инде өндәмә биреп, аларга дәрт биреп, сәхнәдән узатам. Зәйнәп ханым, менә сезнең уйлавыгызча нәрсәгә басым ясарга кирәк? Менә күпчелек катнашучыларда нәрсә җитеп бетми? Беләсезме, иң беренче чиратта кирәк җырны сайларга, үзеңнең конкурска тәкъдим иткән әсәреңне дип әйтик инде, җырыңны ул булсын рэп манда барыбер нәрсә сөйләсәң дә син бар катлаулырак әйберне тәкъдим итәргә кирәк. Үзеңнең тавышыңның мөмкинлекләрен күрсәтә алырлык, ачып бирерлек. Бер-бергә дә җиңел генә карарга ярамый. Әлбәттә, конкурс ул инде ул бик катлаулы нәрсә. Шуңа күрә бер куплет белән кешенең язмышы бу конкурста хәл ителергә мөмкин. Инде чынлап та катлаулы бер булганда, инде әлбәттә шундук уларның дин ачып бирергә мөмкин һәм кайдадыр бәлкем бер зур плюс өстәлергә дә мөмкин. Шундук инде ул эләктереп алса, үзенең тавыш мөмкинлекләрен шундук күрсәтә алырлык, шундый җыр сайласа. Бу очракта җыр дип әйтәм, чөнки инде яңа йолдыз ул инде җыр конкурсы. Ну, менә бу катнашучылар өчен миңа калса бик тә файдалы киңәш булды. Зур рәхмәт сезгә. Дуслар, Сәйдәшнең диварлары күреп торасыз, тулып тора, яшьләр, барысы да талантлы, барысының да җиңәсе килә. Кемнәр үтәр, монысын проектны караганнан соң белә аласыз. Без танышабыз. Әйдә тиз генә. Мин Салават. Мин Гүзәл. Чулпан. Алсу. привет. Данил. Алия. Адетина. Илгиз. Илфат. Фәнис. Радиф. Юлиза. Рифат. Галия. Марсель. Эльвина. Кем яңа йолдыз? Җәмәгать, янәшәмә тагын бер катнашучыны алып килдем әле, чибәр генә егет, Рәдиф икән. Рәдиф, сиңа ничә яшь? Миңа 21 яшь. Беләсеңме, әгәр дә сине сайлап алсалар, жюри төрледән төрле кагыйдәләр кертергә мөмкин. Әйтик, дуэт белән җырларга. Һәм син әгәр дә дуэтта күрсәләр, берәр кыз белән я егет белән син сольный карьераңны калдырырга әзерме? Бик авыр сорау, ләкин жюри әгъзасы ничек әйтә, шулай эшләргә тырышырбыз. Димәк, син экспериментлар өчен ачык. Әйе, иң экспериментлар өчен ачык. Үзеңнең күз аллауың буенча, ниндирәк стильдә җырларга теләр идең? Мин үзем
классика стилен сайлыйм. Классика стилендә җырлыйм күбесенчә. Була кай вакыт эстрада җырларында җырлыйм, ләкин иң күбе мин классика ягын яратам. Ә бүген нинди җыр башкарачаксың? Бүген Хаваларда тырна тавышлары дигән җырны җырлаячакмын. Кара, хәзер синең уникаль мөмкинлегең бар. Менә бу камерага карап, син жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итә аласың. Жюри әгъзаларына нәрсә дип әйтим инде мин? Сине нәрсә өчен сайларга тиешләр? Син нәрсә белән аерылып торасың? Мин берсеннән дә аерылмыйм, мин ничек бар шулай. Ничек сайлар, нинди билге куялар, шундый билге куялар. Мин һәрбер билгегә, һәрбер аларның сүзләренә, һәрбер ничек әйтим, замечаниеларына әзермен. Талантлы кеше оялчан була диләр, шуңа күрә мин шулайдыр дип ышанам һәм сиңа уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Минем янәшәмдә Адилә исемле яшь башкаручы. Адилә, ничә сагать йокладың бүген? Дөресен әйт. 8. Дулкынланмадыңмы? Мин уйлаган төне буе борчылып яткансыңдыр дип. Мин белмәдем бүген кастинг була. Мин белмәдем аны. Мин только иртән белдем. Ничек белдең? Кем хәбәр итте бүген кастинг икәнен? Сез шалтыраттыгыз миңа. 9. Ягъни син тыныч кына йоклап ятасың. Монда шоу-бизнеска яңа исем, яңа йолдыз сайлыйлар, син белмисең дә. Әйе. Син гомумән шулай йоклап йөрисең тормышта. Тырышам. Тырышам. Әгәр дә килми калган булсаң, нинди хисләр тоер идең? Мин бик борчылдым дип уйлыйм. Без сиңа уңышлар телибез. Ә менә Адилә алдагы этапка үткәнме, юкмы? Анысын яңа йолдыз проектыннан белерсез. Яңа йолдыз проектына эләгәчәк. Габбасова, ашыкмагыз, барлык картларында ачып салмыйбыз. Яңа йолдыз телепроектын карагыз. Барысын да белерсез. Шоу без тапшыруы. Мин Назлы Гөлсингатова. Сау булашам.